Кичке сәгать 6 шикәр шөгендеренең кагат кырында эш кайный. Хуҗалык кырларыннан шөгендер төягән машиналар кайтып кына тора. Татлы тамырны биредә озак яткырырга тырышмыйлар. Тиз арада беренче юдыручы кырына бушатылып, Шимал заводка кирип бара. Заводтагы үзгәрешләрне район кураторы, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Алмаз Нәзиров, район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров карады. Агроинвест идарәче компания җәмгыяте генераль директоры Рәис Сөләйманов һәр цехта үткәрелгән планны эшләр белән таныштырды. Элеккеге елларда шикәр заводы тәүлегенә 1800 тонна шимал эшкәртсә, хәзер модернизацияләү нәтиҗәсендә бу күрсәткеч 3000-гә җитте. Җитәкчелекнең максаты киләсе 3-4 ел эчендә бу санны тагын да арттыру. Безнең тәүлегенә шималны 4500-5000 тонна эшкәртү мөмкинлегебез бар. Шикәр заводы һәм агрохолдинг алдына шундый бурычлар куябыз. Һәм аларны үти алачакбыз дип уйлыйм. Әмма тагын бер мәсьәләне хәл итәсе бар. Ул шимал җитештерү. Шикәр заводы көчлелеген арттыру белән бер рәттән без шөгендер үстерү зонасында киңәйтәчәкбез. Эшкәртүне тәүлегенә 5000 тоннага җиткерү, демәк заводны тулысынча яңа җиһазлар белән яңарту дигән сүз. Моңа тотылачак сумма да кичкенә түгел. Ежегодно в завод вкладывается где-то по 150-160 миллионов рублей. Ел сайын заводка 150-160 миллион сум акча тотыла. Әмма технологик яктан камилләштерү белән бер рәттән без социаль якны һәм экологик чараларны да кайгыртабыз. Дөрес, алар бик кыйммәтле, ләкин кирәк. Акрынлап аякка басучы заводның хезмәт җитештерүчәнлеге күрсәткечләре дә үсә бара. Бу инде үз чиратында бюджетка, районыбызның социаль-икътисади үсешенә йогынты ясый. Бүгенге заводыбыз бик матур эшләп бара. Бүгенге уже узган елны без 2700 тонна суткасына сырье переработкага чыккан идек. Бүген бу елны инде без куябыз инде 3000-гә чыгырга. Равил Кузюров белдергәнчә, заводны шимал белән тәэмин итүдә кыенлыклар булмаячак. Посев буенча инде киләчәк уңышка, шөгендер уңышларына безнең бөтен җир технологиясе эшләнгән, проблема юк, возможностьлар күп. Без инде заводыбызны матур итеп кенә киләчәккә дә модернизация узып, киләчәктә бер 17-нче, 18-нче, 19-нче елларга безнең тагын да темпларын наращивать итәргә шундый үзебезгә задача куябыз. Бурычлар куелган, максатчан эш алып барыла. Шикәр заводының киләчәге өметле. Җитештерүчәнлекне тагын да арттыру, нурлатлыларга тотрыклы эш урыннары булу дигән сүз. Яшәү дәрәҗәсе яхшылануда шуңа бәйле бит.